Assalamu alaikum, hörmətli din qardaşlarım. Huzur TV kanalında гаилә дәресләрен башлыйбыз һәм бүген никах асылы турында сөйләшәкбез. Никах асылы нәрсә ул никах, җәмәгател муслимин? Әлбәттә, хәзерге вакытта без шушы никахларга ничектер җиңел карыйбыз, күбрәк без туйга әзерләнәбез, күбрәк без бүләкләрне, башка нәрсәләргә игътибар бирәбез. Валакин җәмәгать никах ул ике зур гаилә кушылуга бер сәбәп. Һәм әгәр дә ки гарәп теленнән никах дигән, нәкаһ дигән фигыльләрен, сүзләрен тәрҗемә итсәк, ул ягъни ике гаилә арасында шушы нигезнемәне төзү, ике гаилә арасында бер сөйләшү, ике гаилә арасында шушы ике яшь җегет белән кызны парлаштыру. Һәм Раббыбыз Субханаһу ва Тааля һәрбер яшь җегетләргә, яшь кызларга тиешле парларын биреп, Раббыбыз Субханаһу ва Тааля булачак никахларын кабуллардан кылып, әҗр-савапларын, бәхет-бәрәкәтләрен бирсен. Һәм җәмәгать, нәрсәдән ки без шушы никахка җиңел карыйбыз. Вакыты килеп җиткәч, безнең улыбыз Казандамы, Мәскәүдәме, башка шәһәрләрдә укыгандамы, һәм әнием, мин кайтам, үзем белән киләчәк, булачак киленне дә алып кайтам дигәч, без чаба башлыйбыз, нишләп улым әле иртә, улым күптән көттек дип, үзебезчә гаҗәпләнәбез. Валакин җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям безгә өйрәтә, шушы безнең улыбыз, безнең кызыбыз бу дөньяга килгәч безгә кайбер вазифаларын куя. Һәм шушы вазифалардан җәмәгател муслимин без шушы улыбызга, кызыбызга булачак парны эзләргә һәм аны киләчәк шушы тормышка әзерләүдән, аны шушы гомер буе бәләкәй чагыннан ук улым син ират, улым син җигет, улым син гаиләнең башы булачаксың, кызым син кыз бала, кызым синең ирең булачак. Менә шулай аны карарга кирәк булыр, шулай ашатырга, юырга, нишләтергә кирәк булыр дип без аларны әзерлик җәмәгать. Һәм үзебез, Раббыбыз Алладан ярдәм сорап, шушы тирә якында, шушы кызыбызга, улыбызга, шушы безнең балаларыбызга килә торган, пар була торган, тигез була торган җегетләр, кызлар үсми микән? Без белә торган гаиләләрдә юклар микән? Шуларны җәмәгател муслимин, без шуларга игътибар итик һәм шушы булачак парны үзебезнең улыбызга, үзебезнең кызыбызга табырга ярдәм итик. Әлбәттә, шушы булачак парны эзләү ул бик авыр һәм бик әһәмиятле. Нәрсәдән шушы улыбыз, кызыбыз зур шәһәргә киткәч, анда кем белән аралаша, анда кем белән йөри, анда кем белән укый, без аны белмибез. Без аена бер тапкыр шушы улыбыз, кызыбыз янына зур-зур сумкаларын күтәреп, алар янына килеп, алар әлбәттә безгә сәхнәне күрсәтәләр, ничек алар тәртипле, бер кая йөрмиләр, бер кая вакытларын уздырмыйлар, тик кенә укып яталар дип, безгә берәр спектакль күрсәтәләр. Һәм без шушы спектакльләрне күреп, шат булып өйгә кайтабыз. Юк, җәмәгать, шушы улыбызга һәм кызыбызга парны табу ул безнең вазифа, әти-әнинең вазифа, һәм без шушы вазифадан башларыбызны тартмыйк. Әлбәттә, әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Хәзерге вакытта күп мәчетләрдә шушы таныштыру үзәкләре бар. Алар янына килеп, алар белән дә аралашып, улыбызга, кызыбызга тиешле парларын сайлыйк җәмәгать. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы безнең кызларыбызга, улларыбызга тиешле парны сайлау ул бик авыр һәм ул кайбер таләпләрен куя. Иң беренче социаль таләбе, ягъни кызыбыз һәм улыбыз, шушы булачак пар, булачак кияү дә, булачак килен дә алар тигез булырга тиеш. Ягъни матди ягыннан, әти-әниләре ягыннан, буыннары ягыннан тигез булырга тиеш. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям җегетләргә әйтә, әлбәттә сез матуррак, әлбәттә сез байлырак карарга, эзләргә тырышасыз, валакин иманлы булса тагын да хәерлерәк ди. Шуңа күрә җәмәгать, без шушы булачак безнең оныкларның әти-әниләрен сайлыйбыз. Һәм аларны сайлаганда
үз балаларыбызга ярдәм итик. Һәм алар намазлы, алар уразалы, алар ата-аналарын хөрмәт итә торган һәм халал ризык ашый торган килен һәм кияүләр булсын иде, я Раббым. Әлбәттә, җәмәгатьтел муслимин, әгәр дә ки без үзебез анардан баш тартып, кызыбызга, улыбызга аны тапшырсак, улыбыз, кызыбыз әле яшь, әле дөньяны күрмәгән, әгәр дә ки ул йөрәккә хуш килә торган кызын күрсә, ул анарга мәхәббәт күзләре белән карый, ул аның тиешле һәм тиешсез якларын күрми, ул аны ярата. Шулай кызыбыз да берәр җигеткә күзе төшеп, анарга мәхәббәт күзләре белән карый башлагач, без өйрәтсәк тә, кызым, ул сиңа туры килми, кызым, ул бит шундый, ул бит мондый дип әйтсәк тә, җәмәгать, ул безне ишетмәс. Чөнки сумман букман, аның күзләре ябык, колаклары ябык, ул ярата. Шуңа күрә менә шушы мәхәббәт булганча, без кызларыбызга, җегетләребезгә ярдәм итик һәм тиешле күзләр белән, тиешле кешеләргә алар мәхәббәт күзләре белән карый башласыннар. Һәм җәмәгатьтел муслимин, Раббыбыз субханаһу ва тааля шушы авыр булган эшләрдә безгә ярдәмнәрен бирсен. Чөнки никахка әзерләнү ул бәләкәй чагыннан ук башлана. Без үстерә балаларыбызны никахка әзерлибез. Әгәр дә аларны әзерләмәсәк, ана хәзерге статистикаларын карасак, җәмәгатьтел муслимин, беренче елда гына менә тора башлыйлар да, беренче елда яртысы юк, без бер-беребезгә туры килмибез, юк, аның начар гадәтләре бар дип тормый башлыйлар, никахларын бозалар җәмәгать. Шуңа күрә шунардан сак булыйк, ярдәм итик һәм безнең балаларыбыз тәртипле, әдәпле, ахлаклы гаиләләрен корсыннар иде. Һәм җәмәгать, шушы вакыт килеп җитә, безнең кызыбызны сорарга киләләр. Әлбәттә, без аны алдан белеп, анарга әзерләнеп, стәлләрен карап, һәм төрле якларда, төрле авылларда, төрле шәгадәт, кайдыр бүләкләр белән киләләр, кайдыр бүләксез киләләр. Валакин җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә әйтә, әгәр дә тиешле гаилә, тиешле җигет, ягъни әдәп, ахлак ягыннан һәм бөтен яклап безнең кызыбызга туры килә икән, сорарга килгәннәр, кызларыгызны бирегез ди. Һәм саваплы буласыз ди. Җәмәгать, нәрсәдән кабырылып карыйк, күпме 30 яшьлек, 35 яшьлек кызларыбыз, җегетләребез әле өйләнмәгән. Чөнки шушы 20 яшьтә, 23-5 яшьтә укуларын бетергәч, җигет килгән иде, сораган иде. Валакин әле иртә, әле туры килми дип без үз ризалыгын бирмәдек. Һәм шуннан соң җәмәгать, кыз үзенә пар таба алмый. Менә килделәр. Шушы мизгел килеп җиткән. Нишләргә җәмәгать? Нәрсә турында сөйләргә килгәч, нинди сорауларын бирергә, ялыргамы, юкмы, төп туры бөтенсен стәлгә куеп, бөтен әйберләр турында сөйләшергәме? Җәмәгать, шуңа күрә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям безгә өйрәтеп калдырган никахның шартлары бар, һәм без шушы шартлар турында сөйләшергә тиешбез. Әлбәттә, ул килгәч, сорагач, ул дин күзлегеннән хитбә дигән мәгънәдә килә, ягъни шушы кызны сорагач һәм без никах турында сөйләшкәч, никах вакытларын әйткәч, шушы кыз янына башка бер җигет тә килеп, аның кулын сорый алмый. Чөнки аның сораган кешесе бар. Һәм шул вакыттан алып никахка хәтле, әгәр дә берәр җигет безгә килә икән, яхшырак, матуррак, байлырак, без анарга юк дип әйтик, чөнки без вәгъдә иттек. Һәм шушы стәл артында утырып сөйләшкәндә, иң беренче әлбәттә кайчан никахын уздырабыз, кая никахын уздырабыз, ничек никахын уздырабыз. Хәзерге вакытта ул гадәткә кергән, без никахны туйдан да зуррак уздырырга мөмкинбез. Әлбәттә, бер яктан карасаң, ул исраф, икенче яктан карасаң, ул бит туганнарны җыябыз. Кемдер шушы никахка күбрәк картларын җыя, аннары туйга яшьләрен җыярбыз. Һәм җәмәгатьтел муслимин, никахмы ул, туймы ул, без иң беренчедән шушы яшь гаиләне аларга фатихаларын бирәбез, аларга юл ачабыз һәм шушы мәҗлисләр харам ризыксыз, ягъни шишәсез, ягъни халал ризыклар белән үссен, халал туйлары булсын, халал никахлары булсын һәм шунда Алла бирсә, Раббыбыз Алла аларын кабул кылып, шушы яшьләребезгә бәрәкәтен бирер.
Әлбәттә, шушы никах гадәтләрен әзрәк тарихка борылып карасак, кашаннан шушы никах белән туй икегә бүленгән, ул совет чоры килгәч, элек әгәр дә ки хәтерләсәгез, хәзерге ЗАГС архивлардан карасак, элекке бөтен регистрация әйберләрен кем мәчет белән ширкәү алып барган. Әлбәттә, совет чоры килгәч, дин ярамый дип әйткәч, аны айрым хөкүмәт оешманы җыйганнар һәм шуннан алып никах белән туй айрым никахларын кашып үткәрә башладык. Туйларын зурлап, кызыл туй дип уздыра башладык. Элек алар бергә баштан кыз өендә никах укылган булса, аннары чыгып туйларын уздыра иделәр. Шуңа күрә хәзерге вакытларда да бәлки аларны айрым уздырмыйк, бәлки аларны берләштереп, кыз өендә никахларын укып, кызларын алып китеп, һәм шундан соң зурлап туйларын уздырудыр. Ләкин хәзерге вакытта гадәт таралган мәчетләрдә дә, кафеларда, рестораннарда никахларын уздыралар. Әлбәттә, ул кыз өендә укылса ул хәерлерәк, ләкин бәләкәй булырга мөмкин, шу хатлы туганнар сыймаска мөмкин. Шуңа күрә мәчеттәме, кафедамы уздыру аның гынахы юк. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля никахларын кабул кылсын. Һәм шушы җигет әти-әниләре белән, туганнары белән безнең өебезгә килгәннәр, кызыбызны сорарга килгәннәр, нинди мәсьәләләрен күтәрик. Һәм җәмәгатьтел муслимин кызыбыз өчен җавап бирүче әти. Әти ул дин күзлегеннән вали дип, ягъни шуны үстергән, шуны ашаткан, караган ата дип санала. Һәм ул кыз өчен җавап бирүче. Әлбәттә, әниләребез хәзер беренче дәрәҗәгә чыга, әниләребез дөньяны куа, әниләребез эшли, ләкин беренче урында әти, шул турында онытмыйк. Һәм әти таләпләрен куярга тиеш. Иң беренче таләп җәмәгатьтел муслимин ул мәхер турында сөйләшегез. Мәхер, без анарга да җиңел карыйбыз. Кызыбыз, әтием, мин аны яратам, миңа бер нәрсә кирәк, мин нинди мәхер? Мәхер җәмәгатьтел муслимин, әгәр дә аның мәгънәләрен карасак, Алла сакласын. Ләкин төрле кайгы булу сәбәпле кияү юкка чыкса, Алла сакласын, кызыбыз үзе генә, балалар белән үзе генә калса, шушы мәхер белән ул күпмедер вакыт яшәргә, ягъни шушы акчалар белән, шушы биргән бүләкләр белән анарга яшәрлек мөмкинлек бирелә. Шуңа күрә мәхерне сорарга оялмагыз. Әйе, хәзерге гадәт таралган һәм диния нәзарәтебез тарафыннан куелган иң кимендә 5000 сум булса, без җәмәгатьтел муслимин бу иң әзе. Күбрәк тә сорарга мөмкинбез. Шулай ук тарихка борылып карыйк. Безнең әбиләребезнән әтиләре күпме сораган. Анда карасак, анда сыерлар, анда меңләгән акчалар, ягъни бик зур акча сораганнар иде. Чөнки кызыбызның дәрәҗәсе бар. Шуңа күрә җәмәгать без дә оялмыйк, сорыйк. Ярый, кияү, яхшы, кызымны бирәм, ләкин кызымның мәхәре, кыз шуны сорашак синнән, мәсәлән, күпмедер акча, берәр торар урын, башка берәр әйбер, һәм ул шушы кыз исемендә булсын. Һәм кыз аны минеке дип саный. Һәм кияү бу минеке, мин телим, аны сарыф итәм дип саналмас җәмәгать. Ул шушы кызныка, мәхер кызныка, һәм күпме телисез, шу хатлы сорый аласыз. Әлбәттә, мин шаяртып әйтәм, никахларда сез шушы булачак кияүнән самолет та сорарга мөмкинсез, ләкин самолет сорагач, бәлки ул качырга да мөмкин. Шуңа күрә кияүнең дә хәлләренә карап, кияү дә нәрсәләрен булдыра ала икән, шушындай мәхерләрен сорагыз. Һәм җәмәгать шушы стәл артында утырганда, кияү белән, аның әти-әниләре белән сөйләшкәндә, сез оялмагыз башка мәсьәләләрен дә күтәрергә. Кая торырлар? Кызыбыз эшләрме, эшләмәсме? Һәм шулай ук балаларны табырлармы, тапмаслармы? Әлбәттә, баладан баш тарту ул гынах, һәм шулай ук киләчәктә тагын хатыннар булачакмы, булмасмы? Шул һәрбер мәсьәләләрен күз алдыгызга куеп, кирәк икән кагазга да язып, кулларын куйдырып, шушы сезнең киләшү, сезнең никахка әзерләнү. Һәм җәмәгать, кайбер җегетләребез дә, кызларыбыз да шушы иләнүне үзенә камут кигән шикелле дип санала. Җәмәгатьтел муслимин, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә әйтә, шушы иң күп, иң зур итеп әҗр савапларын кая алып була? Гаиләдә.
Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ки ират эшләп, игә бер кисәк ипи китерә икән, шушы гаилә башлагына әҗр савап дип языла. Әгәр дә хатыны йылмая, ул да савап дип языла. Әгәр дә хатыны җылый, иратка гынах дип языла. Ягъни ират ул җәмәгатул муслимин, ул гаиләнең башы, ләкин ул савап ала. Әлбәттә, шушы дөньяның сәбәпләрен бик күп фәлсәфи галимнәребез нәрсәдән Аллаһ Тәала яраткан, ни сәбәпле Аллаһ Субханаһу ва Тәала үзе җавап бирә. Әстәгъуду билләh, инни халактул җинна вал инса илля ли'абудун. Мин сезне тикшерер өчен. Гыйбадат итәрсезме, савапларын җыярсызмы, ау гынахлы булырсызмы? Шуңа күрә шушы камут кию дип карамагыз, җәмәгать. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәала сезгә мөмкинлекләрен биргән икән. Сез үстегез, укыдыгыз һәм өйләнергә, кияүгә чыгарга мөмкинлекләр бар икән, аны белән ашыгыгыз. Һәм хөрмәтле әти-әниләр, үз балаларыгызны өйләндерергә һәм кияүгә бирергә ашыгыгыз. Сорарга килгәннәр икән бирегез һәм гаилә тәртипләрен аңлатыгыз. Кайбер кызларыбыз әлбәттә, хәзрәт, нәрсәгә? Хәзер минем менә профессияларым бар, менә карьерам бар, торырга урыным да бар, ашарга ризыгым да бар, машинам да бар. Нәрсәгә миңа кияү? Мин шулай да йөрим. Менә үземә генә баланы табам да, миңа беркем кирәкми. Җәмәгать, ул зина, ярамый. Никахка хатлы бергә тору, бергә йоклау, бергә үбешү, кулга кул тотышу, ул бөтенесе харам, бөтенесе гынах, һәм шулардан без ярак булыйк. Шуңа күрә җегетләребез һәм кызларыбыз өйләнгән чакларда сез шул турында онытмагыз. Һәм җәмәгать, шушы тапшыру ахырында безнең Хузур ТВ каналында гаилә дәресләре һәм без бүген никах асылы турында сөйләшкән идек. Никахтан куркмагыз, никахка әзерләнегез һәм гаиләгез бәхетле булсын өчен, әле бер нәрсәбез юк бит, торырга урыныбыз да юк, квартира да юк, машина да юк. Ничек өйләнек микән? Ризыкны Алла Тәала бирүче. Шуңа күрә куркмагыз, өйләнегез, никахларын уздырыгыз һәм Алла Тәала һәрбер гаиләгә бәрәкәт уңышларын бирсен иде.